Кайсыгыз белә, безнең куянкай кая соң? Хәзер үзем белеп кайтам. Хәбир дустым, мин дә синең белән барам. Бергәләп күңеллерәк булыр. Без монда куянкай өчен борчылабыз. Ә ул рәхәтләнеп йоклап ята икән. Куянкай, безнең белән уен уйнарга барасыңмы? Ой, гафу итегез мине. Ничек йоклап киткәнемне дә хәтерләмим. Борчылма юкка, куянкай. Бар да яхшы бит. Без сине татар халкының куянкай дигән уенын уйнарга көтәбез. Үзең миннән башка ул уенны башламагыз дигән идең. Әйе шул. Рамай, уенның тәртибен искә төшер әле зинһар. Без бөтен уенчылар түгәрәккә басабыз. Ә син түгәрәк уртасында чүгәлисең. Ак куянга ни булган? Әллә инде авырган? Иптәшен дә таба алмый, урыныннан да тора алмый. Куян, куян, син сикер, иптәшен табып китер. Шулай дип, без җыр җырлап әйләнәбез. Исемә төште. Аннары мин сикереп, бер уенчыны уртага алып керәм. Шулай. Мәсәлән, ак аюны. Тик сикергәндә кулларыңны билеңә куярга онытма, куянкай. Киттек, Рамай. Бу күңелле уенны тизрәк уйныйсым килә.